Әнкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 15 сентябрь дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр W-ныкта TRTDinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Израильнең үз җирләрен киңәйтү омтылышының төбәктәге иң зур проблема булуын белдерде. Израильне Сүрия, Ливан һәм Иордания кебек күршеләрен бүләргә тырышуда гаепләгән Фидан, Израильнең Фәләстин җирләрен басып алуының төбәк тотрыклыгын куркыныч астына куйган тагын да киңрәк планга әверелүен дә өстәде. Ул Израильнең Газида дәвам иткән сугышында шушы киң кылачлы экспансионист хәрәкәтнең бер өлеше дип бәяләде. Газига ярдәм итү һәм Израиль блокадасына каршы чыгу максатында 2 кимә глобаль Сумут флотына кушылу өчен Грециядән юлга чыкты. Кимәләрдә Грециядән һәм халыкара үз ихтыярилар бар. Кимәләр Сирос утравыннан киткәндә кулларына Фәләстин байраклары тоткан йөзләрчә кеше җыелды. Пристанда Газига ирек шигарләре яңгырады. Дональд Трамп Русияга каршы АКШ санкцияларын арттырырга әзер булуын, ләкин моның өчен Европаның да эшкә керешүе кирәклеген белдерде. АКШ илбашы Европа берлеге илләренең һаман да Русия нефтен сатып алуын шаккаттыргыч дип атады. Трамп НАТОның Русия мәсьәләсендәге тотышының 100%-тан күпкә азрак булуын кисәтте. Ул тагын да күбрәк адым ясар алдыннан Европаның АКШ басымына туры китереп эш итүе зарурлыгын ассызыклады. Хөкүмәт мәгълүматларына караганда, Япониядә 3 кешедән берсе диярлек 65 яшендә һәм аннан олырак. Олы яшьтәге кешеләр халыкның 29,4%-ын тәшкил итә һәм бу күрсәткеч зур илләр арасында иң югары. Илдә 9 миллионнан артык кеше һаман да эшләвен дәвам итә һәм бу югары дәрәҗәле эш белән тәэмин итүдә 21 ел дәвамында даими үсешне күрсәтә. Рәсми затлар яшь арткан саен эш урынында казалар күбәюгә бәйле рәвештә яңа иминлек кагыйдәләрен кертә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ консерватив активисты Чарли Киркка һөҗүм итүче вәкаләтлеләр белән хезмәттәшлек итүдән баш тарта. Юта губернаторы Спенсер Кокс якшәмбе көнне белдергәнчә, уңчы активист Чарли Киркны үтерүдә гаепләнүче Тайлер Робинсон хокук саклау органнары белән хезмәттәшлек итми, ләкин тикшерүчеләр атуның сәбәбен ачыклау өчен аның дуслары һәм гаиләсе белән сөйләшә. Кокс белдергәнчә, 22 яшьлек Робинсонга сишәмбе көнне рәсми рәвештә гаепләү белдереләчәк. Ул әлегә Юта штатында сак астында кала. Тикшерүчеләр Робинсонның чаршамбе көнне Юта Вэлли университетында үткән чарада түбәгә менеп Ирактан Киркның муенына атуының сәбәбен әлегә ачыклый алмады. Бу үтерү АКШта сәяси көч куллануның артуы турында яңа куркулар тудырды һәм сулышчылар белән уңчылар арасындагы бүленешнең тирәнәюен күрсәтте. Робинсон тикшерүчеләрнең сорау алуларында гаебен танымады дип белдерде губернатор Кокс. Ул хезмәттәшлек итми, ләкин аның тирәсендәге барлык кешеләр хезмәттәшлек итә һәм бу бик мөһим, диде губернатор. Тикшерүчеләр белән сөйләшүче кешеләр арасында Робинсонның бүлмәдәше һәм сөйгәне дә бар дип белдерде Кокс FBI мәгълүматларына таянып. Русиянең Румыниядагы илчелеге Румыния һава киңлегенә дрон кируен Украинаның провокациясе дип атады. Бу хәл өчен Мәскәү илчесе Бухарест тышкы эшләр министрлыгы тарафыннан чакырылган иде. Илче Владимир Липаев Румынияның Русияны гаепләвен нигезсез дип бәяләде. Илчелек белдерүендә булай диелде. Барлык фактлар Киев режимының бу провокацияны махсус оештырган булуына ишарат итә. Шимбә көнне Румыния Русияның Украина чигенә якын инфраструктурасына һөҗүм вакытында ил һава киңлегенә дрон кирү сәбәпле
төрле сугыш очкычларын җибәрде. Саклану министры Ионот Мотьяну әйтүенчә, F-16 пилотлары дронны бәреп төшерүгә якын булган, ләкин ул милли һава киңлегеннән чыгып Украинага таба киткән. Дрон һөҗүмнәре куркынычы Польшаны да очкычлар җибәрергә һәм шимбә көнне Көнчыгыш Люблин шәһәрендәге аэропортны ябырга мәҗбүр итте. Бу хәл Польшаның НАТО берлектәшләре ярдәме белән үз һава киңлегендә Русия дроннары бәреп төшерелгәннән соң 3 көн узгач булды. Румыния Авропа берлеге һәм НАТО әгъзасы булып, Украина белән 650 километр чик сызыгын уртаклаша. Русия күршесенә каршы сугыш башлаганнан бирле Румыния җиренә Русия дрон калдыклары берничә тапкыр төште. Министрлык белдерүендә әйтелгәнчә, очкычлар милли һава киңлегендә дронны күзәткән. Ул Челиевич авылыннан 20 километр көньякын батышта радарлардан югалган. Украина илбашы Владимир Зеленский X социаль платформасында ясаган белдерүендә дронның Румыния территориясенә 10 километр чамасы керүе һәм НАТО һава киңлегендә якынча 50 минут булуы турында язды. Бу Русияның сугышны киңәйтүе һәм алар нәкъ шулай эшли дип белдерде ул. Русиягә каршы санкциялар кирәк, Русия сәүдәсенә тарифлар кирәк, коллектив саклану кирәк диде ул. НАТО Польшаның үз һава киңлегенә керүче дроннарны бәреп төшергәннән соң, җомга көнне Европаның көнчыгыш чикләрен саклауны көчәйтү планын игълан итте. Бу Русияның Украинага каршы сугышы вакытында НАТО әгъзасы тарафыннан беренче тапкыр ут ачу очрагы булды. Төркия иратлар баскетбол командасы Евробаскет 2025 чемпионатында Германияга каршы уйналган дулкынландыргыч финалда көмеш медаль яулады. Германия Төркияне 88-ге 83 исәбе белән җиңеп, FIBA Евробаскет чемпионы булды. Беренче чирек 24-ке 22 исәбе белән Германия файдасына тәмамланса, Төркия икенче чиректә 24-ке 16 исәбе белән өстенлек урнаштырып көчле җавап кайтарды. Беренче яртыны 46-40 исәбе белән төгәлләгән Төркия җыелма командасы ойында өстенлеген саклап калды. Әмма 3нче чиректә 26-га 21 исәбе белән өстенлек яңадан Германияга күчте. FIBA Евробаскет тарихында Германия бары тик икенче тапкыр чемпион булды. Германиянең иң зур уңышы 1993 елда чемпион булуы, ә Төркиянең иң яхшы нәтиҗәсе 2001 елда финалга чыгуы иде. Греция якшәмбе көнне булган башка очрашуда Финляндияны 92-гә 89 исәбе белән җиңеп, бронза медаль яулады. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мен еллыкның беренче чиреге. Меңдә 8 елда Америка Кушма Штатларында башланган һәм бөтен дөньяга тәэсир иткән финанс кризисында тарихи дата 2008 елның 15 сентябре айрым урын алып тора. Бигрәк тә торак базары шикелле финанс активларга кертем ясаучы дөньядагы иң зур инвестбанк Lehman Brothers банкротлыкка чыга. 613 миллиард долларга җиткән бурычы белән батуын ачыклаган банк АКШ тарихындагы иң зур банкротлык очрагы була. Шул ук вакытта тагын бер зур инвестиция банкы Merrill Lynchны Америка финанс министрлыгы үз кулына төшерә һәм аның барлык активларын үзәк банк 50 миллиард долларга сатып ала. Банкротлык һәм үз кулына алу белән финанс базарларын тынычландырырга тырышучы Вашингтон идарәсе ясаган адымнар җитәрлек булмый. Илдә региональ һәм җирле дәрәҗәдәге бик күп банк ишекләрен ябарга мәҗбүр була. Дөньядагы иң зур 2 инвестиция банкының банкротлыкка чыгуы әлеге ширкәтләрне тикшереп бәя бирүче халыкара рейтинг оешмаларына ышанычны да киметә. Кредит бәяләү агентлыкларының Lehman Brothersның рейтингын банкротлык ачыкланганга кадәр иң югары дәрәҗәдә тотуы билгеле булгач, глобаль базарларда яңа дулкынлануларга китерә.
2008 yılғы finans krizisinin təsiri AQSh'ta kapitalistik iqtisad düşüncesine berdi. 2011 yılının 17 sentyabrında ilinin finans qalibi New York'ta başlanğan Wall Street'ni basıp aldı ve taluşu demonstrasiyalar tez orada il kulem içtimai hareketke örüle. Şora kirim gadilsizligine, finans uyuşmaları hem kapitalistlarının siyaset bilen idare etüğüne karşı çığa. Ul yakınca 2 ay devam ete hem George Bush çırından son kilgen Barack Obama idaresinde bahasli halga kitire. Яңа 1000 yıllıkның başında Küneykuş Азия илләре, Таиланд һәм Мьянмада үсүче тотрыксызлыклар, түнтәрелеш һәм урам чуалышлары белән нәтиҗәләнде. 2006 елның 19 сентябрендә хөкүмәт рәисенең БМО утырышы өчен чит илгә китүеннән файдаланып, Таиланд армиясе идарәне үз кулына төшерә. Парламентны таркаткан хунта хакимияттәге партиянең идарәчеләрен кулга ала, партиянең башка әгъзаларына сәяси тыю кертә. Таиландның күршесе Мьянмада ise yağuluk bəyələrinin kisək artığı bilən üskən işsizlik 2007 yılının 18 sentyabrında xalqның uramlarga шығуына китерә. Буддист руханийларының сары төстәге киемнәре белән чараларны җитәкләүе сәбәпле Көнбатыш медиасаны Зәгъфран инкыйлабы дип атый. Әлеге вакыйгалар шәһәрләрдә көндәлек тормышны туктатуга китерә. Армиянең кискен тыкшынуы нәтиҗәсендә йөзләрчә протестчының гомере өзелә, меңнәрчәсе яралана. Бары халыкара басымның артуына хунта идарәсен шигенергә мәҗбүр итә. Иранда джинсы шалбар киюе һәм яулыгын дини кагыйдәләргә туры китереп бәйләмәүе сәбәпле әхлак полициясе сагастына алган һәм хукук сакчыларының машинасында соңыннан бүлекчәдә начар муамәлә күргән Махса Амининең үлеме 2022 елның 16 сентябрендә ил күләмендә хакимияткә каршы протестларга китерде. Дини лидерга бәйлелекләре белән билгеле Иран әхлак полициясенең кызны җәфалавын кире кагуына карамастан, Амининең кыйналып баш мие канавар аркасында үлүе шаһитләрнең сөйләүләре нәтиҗәсендә ачыкланды. Хатын-кызлар башлап җибәргән протестлар социаль медиа тәэсирендә ил күләменә таралды. Шуннан соң Тәһран идарәсе шактый чикләүләр кертте, тик айлар буе дәвам иткән ризасызлык чараларын туктата алмады. Türkiye, Грузия һәм Азәрбайҗанны энергетика коридоры белән бер-беренә бәйләүне максат итеп куйган Бакы-Тбилиси-Җәйхан үткәргеченең нигезе 2002 елның 18 сентябрендә салынды. Моңа багышланган тантанада Төркия илбашы Әхмәт Нәҗдәд Сәзәр, Грузия дәүләт башлыгы Эдуард Шварнадзе һәм Азәрбайҗан лидеры Хайдар Әлиев катнашты. 1768 чакрым озынлыгындагы нефть үткәргеч аша тәүге кара алтын кудырту исә 2006 елда ясалды. Төрек кинематографиясының танылган актеры Тарык Акан 2016 елның 16 сентябрендә 67 яшендә күзләрен мәңгелеккә йома. Ул 1970 елда бер журнал оештырган ярышта җиңә һәм шуннан кино дөньясына адым ясый. Тарык Акан карьерасы буенча бик күп фильмнарда роль ала. Ул Хабабам сыйныфы картинасындагы Фәрид кияү роле белән Төркиянең иң популяр актерлары арасына керә. 1970 еллар ахырында уйнаган социаль-сәяси фильмнар белән исемен халык аренада да ишеттерә. Мең еллыкның беренче ширеге. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه.
هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا ترکیه رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadguri Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye Ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Jeddah Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Türkiye dünyanın yıldızları. Muhterem tыңлаучылар, Халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дугаҗибәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән Türkiye dünyanın yıldızları isimli тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында Бәләк Газый турында сүз алып барырбыз. XII гасырның 1нче елларында ислам дөньясы авыр имтиханнан уза. Бөек Сельҗуклы дәүләте таркала, Габбас халифәтенең тәэсире зәгыйфли. Мөселман шәһәрләрендә эчке буталчыклар барлыкка килә. Бу хаос шартларында Хачлы армияләре якын көнчыгышта курку сала иде. Нәкъ шушы караңгы чорда көнчыгыш Анадолуда төрек биллегеннән коткаручы пәйда була. Ул да булса Бәләк Газый. Бәләк Газый бер яктан төбәгендә төрек бердәмлеген тәэмин итә, икенче яктан Хачлыларны җиңә. Әтисенең бер туганы булган Мардиндәге Артуклу бие Илгази белән 1119 елда канлы мәйдан сугышында җиңү яулый ул. Бу сугышта Халип янында төрекмән армиясы Антакиянең принц вәкиле Роджерның көчләрен җиңә. Халип халкы тыныч сулыш алып куя. Илгази би 1122 елда вафат булгач, аның Халип һәм тирә-ягындагы җирләрдә лидерлык Бәләк Газыйга кала. Моннан соң Төньяк Суриядә Хачлыларга каршы торуның баш җитәкчесе була ул. Башта Халипнең көнбатышындагы Зәрдана ныгытмасын Хачлылардан кире ала. Аннары Халипкә кереп шәһәрне хозурны бозган Хашхашиләрдән чистарта. Халип халкы аны яратып кабул итә. Гыйрактагы Сельҗуклы солтаны Мәхмүд тә бу хезмәтләре өчен Халип әмирлеген Бәләк Газыйга тапшыра һәм аңа Газый дәрәҗәсен бирә. Шулай итеп Бәләк Газый рәсми рәвештә ислам армияләренең Хачлыларга каршы баш җитәкчесе итеп игълан ителә. Моннан соң җирле би булудан туктый. Бәләк Газыйның дан шөһрәтен мәңгеләштерүче вакыйга сайланган Хачлы лидерларын җиңеп әсирлеккә алуы. 1122 елның 13 сентябрендә Урфа киңәшчесе һәм туганы Бирәҗик сеньорын тозакка төшереп әсирлеккә ала. Бу ике Хачлы затны
Шылбырга бәйле һәм Харпут ныгытмасы төрмәсенә утырта. Төбәктә еш рәвештә талау һәм золым башкарган бу биләрнең юкка чыгуыннан соң мөселманнар тирән сулыш ала. Хачлы чыганакларга күрә аларның әсирлеккә төшүе белән Урфадагы Хачлы идарәсенең башсыз калуын яза. Чыннан да бу көтелмәгән уңыш хачлыларның кәефен бетергәндә ислам дөньясында Бәләк Газыйга хөрмәт китерә. Фәкать Бәләк Газый тарихка кереп калачак тагын бер уңышка ирешә. 1123 елның 18 апрелендә Кудус патшасы Балдуин II-не әсирлеккә ала. Бәләк Газый хәлифтәге әмир вазифасын кабул итеп алганнан соң Сүриядә кулга төшерелмәгән берничә ныгытмага юнәлә. Хәлиф һәм тирә-ягындагы ныгытмаларны көчәйтә. Төрекмән билекләрен бер байрак астында берләштерә. Бу бердәм ислам армиясе беренче эш итеп хачлылар кулындагы Азез ныгытмасын камап ала. Камау вакытында хачлыларның җавап кайтаруы нәтиҗәсендә Азез кулга төшерелмәсә дә, Бәләк Газый бирешми. Хәлифкә кайтып хәзерлекләрен тәмамлаганнан соң хачлыларны Мәшхәледә җиңә һәм Муҗаддәд ныгытмасын ала. Аннары хәлифнең төньяк көнчыгышында мөселманнарга хыянәт иткән Мәнбич губернаторына юнәлә. Мәнбич ныгытмасын кулында тоткан Бозоклы Хәсән Гүмештәгиннең итагатьсезлегенә каршы ныгытманы алырга тели. Мәнбич ныгытмасын камап алган Бәләк Газый Мараш, Урфа һәм Антакия тирә-ягында хачлы берлекләрен юкка чыгара. 1124 елның 5 маенда Мәнбич янында чыккан сугышта 10 000 кешелек хачлы армиясын җиңә. Бәләк Газый Мәнбич калмавы дәвам иткәндә бу җиңүеннән соң армиясе белән ныгытмага кире кайта. Җиңү көчен чатырларда иртәнгә кадәр гыйбадәт һәм дуга белән уздыра. Мөҗахид әмир икенче көнне яңа һөҗүм планлаштырганда тарих сәхнәсен моңсу рәвештә ябачак вакыйга барлыкка килә. Ныгытма эшеннән ыргытылган бер ук Бәләк Газыйга тия. 1124 елның 6 маенда бу ук аркасында яраланган каһарман шундук вафат була. Исламның кыю кылычы булган Бәләк Газый Мәнбич янында җан тәслим кыла. Хәлифкә китерелеп җирләнә. Бәләк Газый төрек милләтенең авыр вакытларда ничек итеп бердәм була алачагының дастан кебек үрнәге. Мөселманнар лидерлык кризисын кичергән дәврдә пәйда булды ул. Таркау төрекмән кабиләләрен бер байрак астында җыйды. Төрки ислам дәгъвасы өчен җанын фида итүдән тайпылмады. Ватанпәрвәрлек, инану һәм кыюлык Бәләк Газый шәхесендә бөтенләште. Иленә гаделлек һәм хозур алып килде. Хәтта мөселман булмаганнарга карата да шәфкать күрсәтүе әйтелә аның. Бәләк Газыйның көрәше шуны күрсәтә. Балаларыбыз сон һәм көч ягыннан никадәр авыр хәлдә булса да, инану һәм батырлык ярдәмендә дошманга каршы торалар. Хачлы сәфәрләре каршында төрек милләтенә өмет чаткысы булган Бәләк Газый бүгенге көндә дә төрек халкы күңелендә бәйсезлек факелы булып яна бирә. Аның мирасы милли һәм рухи кыйммәтләрне саклап, читтән килүче янауларга каршы көрәш үз аңы булып тора. Шушы үз аң белән эш башкарганда гына дошманнар бездән ерак булачак, бердәмлек хөкем сүрәчәк. Хөрмәтле тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуа Чипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру тизмәбезнең киләсе чыгарылышында күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар төрендәге тапшырылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән
3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналынан тапшыла. Ярты саатлык тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сагат кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет сәхифәсе аша вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.